Килеш мәдәният үзәгендә Казанның симфоджаз оркестры чыгыш ясый. Оркестр өчен бу истәлекле вакыйга. Ил күләм проект буенча сатып алынган яңа уен кораллары белән беренче тапкыр чыгыш ясыйлар. Бу проект безгә ярдәм итте. Шуңа күрә без монда Сәдәш мәдәният үзәгендә симфоджаз оркестр күрәрбез. Казан кызы диләре оркестрда 6 ел чыгыш ясый. Скрипкада берсеннән-берсе аһәңле көйләр чыгара ул. Яңартылган бинада уен коралларының яңгырашы да икенче төрле. Унисы гына килеп тора ди. Оркестрда ул шундый кызыклы, көн саен яңа җырлар уйныйсың, көн саен яңа әйберләр. Үзегез нәрсәдә уйныйсыз менә сез? Мин хәзер скрипкада уйныйм, инде 10 ел. Белемнәрне арттыру өчен курсларда уздырганнар. Һәр белгеч үз юнәлеше буенча тәҗрибә туплый. Дистанцион уку җиңел булмады, но бик файдалы булды. Дом, работа, дом. Эш кенә булырга тиеш түгел, кеше ял итәргә дә хокуклы. Илкүләм проектлар алар уңайлы мохит булдыру һәм талантларны ачу өчен эшләнә. Монысы Казан Кремлендәге хәзинә күргәзмәләр залы. Элегрәк килгән тамашачыларга телефоннарны өстендереп куярга киңәш итсәләр, хәзер киресенчә. Человек приходит и фотографирует. Кешеләр мондагы сурәтләрне телефонга төшереп социаль шелтәләргә урнаштыра икән, без шатланабыз гына. Ул бит күргәзмә турында мәгълүмат тарала дигән сүз. Бу безнең өчен бик кирәкле эш. Әлеге күргәзмәдә төрле иҗат эшләнмәләренә карап хозурланып кына калмыйча, алар турында төрле кызыклы тарихи мәгълүматлар алырга мөмкин. Моның өчен телефон ярдәмгә килә. Артефакт дигән махсус кушымта кертәсең һәм кызыклы мәгълүмат шунда ук килеп тә чыга. Менә мәсәлән, ТСР оешу турында декретка кул кую мизгелләрен чагылдырган сурәт. Телефонда шунда китереп куябыз һәм канал мизгелләр өчен шунда ук кызыклы мәгълүматларны тыңларга да мөмкин. Подписание Лениным декрета об образовании татарской АССР стало знаковым в живописи советской Татарии. Иртәгә Казанга Россиянең мәдәният министры Ольга Любимованың килүе көтелә. Дәрәҗәле кунак Татарстандагы заманча мөмкинлекләр белән танышачак. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.